2010 елғы аномаль қырылықтан соң Татарстанда мелиорация комплексларын тұрғызуға айрыша да зур игътибар беріле башлый. Мұның үшін федераль һәм республика мақсатчан программалары барлыққа келе. Олар ярдәмендә соңгы 5 елда гына да Татарстанда 300-ге якын буа һәм гидротехника құрылмалары төзекләндерелә. Президент программасы булган җайланмаларның яртысыннан артыгын тәртипкә китерергә мөмкинлек бирә. Бу эштә Балтач, Кукмара, Мамадыш, Саба, Тукай һәм Яшел Үзән районнары актив. Яшел Үзән районындагы җиләк, җимеш һәм яшелчә үстерүче хуҗалык бу. Президент программасы ярдәмендә Ылы Якаулы, Күлен гидротехника корылмасын төзекләндерәләр. Бу тау башында урнашкан, димәк, су бакчаларга үзе агып төшә. Кирәкле удобренияларны кирәкле количествода ясыйбыз. Аннан соң яңадан менә бу су аркылы кушып, шуларны җибәрәбез. Биредә суны тамчылап сибү системасы файдаланыла. Теплицага 2000 метр шланг сузылган. Мөһим әйбер, су яшелчәнең үзәгенә түгел, тамырына агырга тиеш. Сугару аларга 1 гектардан 3 миллион сумлык кирим алырга мөмкинлек бирә. Кояшлы көндә дә, яңгыр булса да, безгә монда карарга кирәк һәм контролировать итәргә. Монысы Тукай районы, монда сугаруның яңгыр алымын кулланалар. Без бу вакытта беренче дәҗдивальный установка җанында басып торабыз. Хуҗалыкның бу кырында бәрәңге үстерелә. 60 гектар мәйданны гади шланг сузып кына сугарып булмас иде. Менә бу бер җайланма үз күчәре тирәсендә әйләнеп, тәүлек буе яңгыр яудыра. Техниканы әзерләп куйганнар һәм әлегә сиптермиләр, чөнки вакыты җитмәгән. Гомумән яшелчәне сусыз үстереп булмый ди җитештерүчеләр. Анда даже яңгырлар булса да, җирнең дымлыгы определенный степень булырга тиеш. Потому что вакыт яңгыр файдасы булмаска мөмкин. Бүген Татарстанның 100дән артык хуҗалыгында 400-гә якын яңгыр яудыру машинасы бар. Күпчелеге барабан тибында. Республика һәм федераль программалар ярдәмендә соңгы 10 елда шул рәвешле 30 000 метр гектар мәйданда су сибүче җайга салынган. Димәк, кырылык булса да Татарстан бәрәңге һәм яшелчәне үзенә җитәрлек күләмдә үстерә алачак дигән сүз. 2010 елның Коралыгы этәргеш бердинде. Бәрәңге буенча үзегез Беларусьтан күпме бәрәңге ташыдык, яшелчәләр буенча тегешитен хәлгә калдык дип әйтергә кирәк. Бүгенге көндә менә яшелчә белән бәрәңге мәсьәләсенә караганда без нинди корылык булган шартларда куркмыйбыз. Сатып алу бер хәл, республика бу проектның 2нче этабына чыга. Хәзер сиптергеч җайланмаларны үзебездә ясыйлар. 4 ел элек Татарстанда Казан су сиптерү техникасы заводы барлыкка килә. Ул Россиядәге шушындый 3 заводның берсе. Биредә суны яңгыр сыман сиптерә торган киң кылачлы заманча техника ясыйлар һәм алар Татарстанның җитди казанышларының берсе санала. Казанка дип аталучы мондый машиналар 500 метр киңлектә 60 гектар җиргә су сибергә мөмкинлек бирә. Күз алдыгызга китерегез, мондый конструкция 1000 элементтан тора. Шималның 70% үзебезнеке, Россиянеке. Металл эшләнмә шушында ясала, киселә, әзерләнә, буяр өчен Башкортстанга кадәр җибәрәләр. Шушы вакыт эчендә 100 машина эшләргә өлгергәннәр. Хәзер аларга сиптергеч сорап Россиянең башка төбәкләрдә элемтәгә чыга. Мелкодисперсный разбрызгивание, җоңгыр кебек сибә, җирне катырмыйча, җоңгыр кирәкле вакытта файдалы. Һәм бу файда зур күрсәткечләрдән гыйбарәт. Әйтик, су сиптергән җирләрдә гектарыннан 400 центнер бәрәңге, 700 центнер яшелчә уңышы алалар. Безнең республикада хәтта һава торыш шартлары оптималь дип санаган елны да, әгәр өстәмә су сипкән чиракта 3-4 тапкыр артыграк уңыш алырга була. Һәм ул уңышның үз бәясе, үз кыйммәтендә, себестоимости шул вакытта 2-3 тапкыр кимрәк була. Башка бернинди чарада андый табыш бирми ди белгечләр. Моннан тыш, су сибү техникасы сатып алсаң, төзекләндерсәң, әлеге чыгымның 70% субсидияләнә. Димәк, чыгым 1-2 ел эчендә үз-үзен аклый да. Хәзер алда яңа бурычлар. Быел тагын 3000 гектар мәйданда су сибү өчен җайларга җыйналар. Моның өчен бюджеттан 500 миллион сум акча бүленә. Хәзер Татарстанда язгы чәчү эшләре тәмамланып килә. Димәк, кыска вакыт эчендә гамәлдә булган су сиптерү машиналарын төзекләндереп бетереп, тиздән аларны файдалана да башлаячаклар. Хәзер монтажчылар кырларда аларны урнаштыру белән мәшгуль. Елга күл буйларында урнашкан хуҗалыкларга белгечләр уңышларын арттыру өчен булган мөмкинлектән файдаланырга киңәш итә. Рания Абдрахманова, Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Гадел Миндубаев, Алмаз Зыядинов, Яңа гасыр каналы.